Зәңгәр экрандар янына Күгәрсен районы Ерекле авылында туып үсеп, бүгінгі көндә Еянсура районы Ифәңгол авылында гомер кисереүсе, яраткан тормыш юлдашы, кадерле әсәй Флорида Ямил кызы Мәсәгутованы сакырабыз. Ул 15 гыйнвар көне 45 яшьлек гомер байрамын билдәләй. Ак, изге күңелле кешеләр генә ап-ак карлы кышта дөньяга киләләр мөгаен. Кыштың ынйы кардары табигатьте үзенең сафлыгы менән балкытып, яктыртып торһа, безнең кадерлебез дә үзенең күңел нуры менән тирә-якты матурлай, тормышыбызга ямь өстәй, дусларына, тугандарына күңел йылыһы өләшә. Бына инде 23 елга якын әсәебез, безнең яраткан атайыбыз Альфред Роберт улы менән кулга-кул тотынышып, тормыш юлынан бергә атлайдар. Безгә 2 балаларына гомер бүләк итеп, тәрбия бирделәр. Әлеге мәлдә белем алырга ярдәм итәләр. Хагынып кайткан студент кызыгыз өчен өйдә елмаеп каршы алып торган атай-әсәең булуы иң зур бәхет, бөтмәс куаныч. Йырларда йырланганса, атайның һәм әсәйнең косагы иң йылыһы, уларга бар һөйләгән серең, хәсрәтең һыя. Әсәйнең бешергән аштары иң танһыгы, улардан да тәмлерәге юк. Артабанда шулай иңгә иң терәшеп, хуклангыс пар, безгә терәк таяныс булып, озын-озак елдар ак бәхеттәргә генә төренеп, яшәгез ер йөзендәге иң газиз, иң яраткан кешеләребез. Кадерле әсәебез, күркәм гомер байрамың менән бар йөрәктән тәбрик итеп, иң изге, якты, матур теләктәребезне юллайбыз. Киләсәк көндәрең якты, туур таңдарың аяз, һаулыгың ныклы булһын. Артабанда тормышыбызга ямь өстәп, гомер биргән балаларыңдың, тугандарыңдың игелегендә, кадер хөрмәтендә яшәргә язһын. Рәхмәт һиңә, әсәй, мең рәхмәт, бар нәмәгә булдың түземле, сәламәт бул, кайгылар һис күрмә, Ходай олылаһын үзеңдә. Безнең өсөн мәңге кадерле һин, Ходай кушһын бергә яшәргә. Ер йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә һин генә. Куаныстар шишмә булып акһын, күтәренке булһын күңелең, именлектә безнең менән бергә үтһен гөрләп һинең гомерең. Хөрмәтле Флорида Ямил кызы, тормыш иптәшегез Альфред, кызыгыз Әлфирә, улыгыз Илназдың кайнар теләктәренә без дә кушылабыз. Һәм ныклы сәламәтлек, бихисап шатлык, сөенештәр, күңел көрлеге теләйбез. Юбилейгыз мүбәрәк булһын, барлык уй-хыялдарыгыз тормышка ашһын.